Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең игътибарга Ярдәм милли ислам хәйрия фондының игелекле эшләре турында сөйләүче чираттагы видеожурналны тәкъдим итәбез. Июнь ае безнең күңелләрдә изге Рамазан ае тәмамлану һәм мөбарәк Ураза гаетен билгеләп үтү белән истә калды. Ярдәмдә күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен оештырылган курслар Бер-беребезгә булышыйк дип аталган курслар белән алмашынды. Бу хакта алдагы берничә минутта. Изге Коръәндә бер генә игелекле эш тә савапсыз калмас диелгән. Рәхмәт һәм мәгърифәт ае булган изге Рамазан аенда бик тырышып, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ай буе ураза тотуыбызның билгеле бер нәтиҗәсе һәм шатлыгы булган Ураза гаете быел ай башына туры килде. Хөрмәтле кардәшләр! Хөрмәтле мөселман абыйларым һәм апаларым! Раббыбыз шушы мөбарәк булган Рамазан аенда кылган барлык изге эшләребезне, изге гамәлләребезне кабул әйләсен. Аллаһының зур кодрәте, рәхмәте белән без сезнең белән җәмәгать ирештек Ураза гаетенә, изге Шәүвәл айларына кердек. Җәмәгать, без шушы 29 көн дәверендә үзебезнең ашказаннарыбызны ашамлыклар вә эчемлекләрдән генә тыеп тору түгел, үзебезнең җенси әгъзаларыбызны якынлык кылудан гына түгел, Үзебезнең җаннарыбызны яхшылык, рәхәтлектән генә, ниндидер бер кәеф күтәрә тергән хәлләрдән калдырып тору түгел, үзебезнең җаннарыбызны динебез ислам куәтләү юлында булдык. Кайберләре уйлый, кайберләре сорау бирә. Нәрсәгә соң без ирештек инде дип. Аллаһ тарафыннан нинди бүләк соң безгә? Кайберләре шуның турында бик уйлап та бетермиләр. Шушы бүләк турында минем бүген сезгә, хөрмәтле туганнарым, сөйләп китәсем килә. Рамазан аенда уразасын тоткан, Аллаһ каршында үзен кол иттереп таныган, шушы Рамазан аенда Изге китап Коръәнне кулына тотып укыган, тотып укый алмаса дагын имам артыннан басып тәравих намазларын колагы белән тыңлаган булса, ошбу кеше янына киләчәк ике сакчы. Көтмәгән урыннан. Куркыныч, кайгылы шушы мизгелдә килеп басар икәү. Алар кешеләр түгел. Алар фәрештә дә түгел. Алар ахирәт дөньясы затлары да түгел. Алар безнең дөньядан килгән безнең ике дустыбыз. Берсе аның изге шәриф ураза булыр. Икенчесе аның изге шәриф Коръән булыр. Һәр мөселман өчен Ураза гаете иң мөбарәк, олуг бәйрәмнәрнең берсе. Әлеге якты бәйрәм игелекле гамәлләр кылу, иман ныклыгын сынау һәм тәүбәгә килү, шәфкатьлелек һәм миһербанлык ае, изге Рамазан ае төгәлләнүне белдерә. Ураза гаете юмартлык, бердәмлек символы булып тора һәм күңелләрдә рухи яктан камилләшү хисләре уята. Коръәндә Аллаһы Сөбханә вә Тәгалә әйтә, Рамазан шундый фазыйләтле ай, ул мөбарәк айда кешелекне һидаяткә күндерүче, хак белән батылны аеручы Аллаһның сүзе иңдерелде. Ураза гаетендә без Аллаһ Тәгалә биргән бу сөенечкә шөкер итәбез. Аңа мактауларыбызны җиткезәбез. Әлеге көнне һәр мөселманга гает намазы уку, фәкыйрьләргә сәдака һәм ризык биреп, хөрмәт күрсәтү, саваплы гамәл. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кад әфләхәл-муъминун, әлләзина һум фи салатиһим хашиун. Иртәнге биш белән алты арасында инде Ярдәм мәчетенең фарыз залларында, коридорларында да, хәтта ишегалдында да алма төшәрлек тә урын юк иде. Хак Тәгаләнең изге сүзләрен, ягъни Коръән аятьләрен тыңлап, тәкбир әйткәннән соң яңгыраган бәйрәм вәгазе мөселманнарны тагын да тәэсирләндерде. Шунысын билгеләп үтергә кирәк, быел Ярдәмдә бәйрәм вәгазе ишетмәүчеләр өчен сурдотәрҗемә белән алып барылды. Ай дәвамында Ярдәмдә ураза тоткан ишетмәүчеләр һәм начар ишетүчеләр Ураза гаетендә очрашты. Бәйрәм вәгазеннән соң мөселманнар гает намазына басты. Ярдәмгә бәйрәм намазына җыелучылар Ураза гаетенең юмартлык, бердәмлек символы булып торуын һәм күңелләрдә рухи яктан камилләшү хисләре уятуын аңлап таралышты. Илаһи амин, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Раббым Аллаһ шушы изге бәйрәм көнендә ничек җыелдык, ничек гамәл-гыйбадәтләрен кылдык, садакаларын бирдек, Раббым Аллаһ сине олугларга ашыктык һәм тырыштык, йа Рабби Аллаһ шушы гамәл-гыйбадәтләребезне кабул кыл. Ничек бүген шулай күпләп җыелдык икән, икенче йа Рабби Аллаһ Ураза һәм Корбан гаетләренә тагын шулай җыелырга, тагы да күбрәк җыелырга, тагы да күбрәк тәсбихләрен, тәзкирләрен, тәкбирләрен әйтеп, Раббым Аллаһ сине олугларга насыйп кылсаң иде. Ничек кардәшләребез килгән, йа Рабби Аллаһ, икенче бәйрәмгә дә барчасы тагын исән-сау булсыннар. Берсе дә чирләмәсен, мәшәкать проблемнары булмасын, иң күркәм рәвештә, йа Рабби Аллаһ, тагын шулай матур җыелырга насыйп кылсаң иде. Амин. Раббәнә атина фид-дунья хәсәнә, вә фил ахирәти хәсәнә, вә кина гәзабеннәр, бирәхмәтикә йә әрхәмәр рахимин, амин. Бәйрәмнәр белән җәмәгать барыгызны тагын. Хуш, Рамазан! Мөселманнар ел буе көтеп алган изге Рамазан ае бер мизгел кебек үтте дә китте. Ярдәм мәчете мәхәлләсе бу айда нинди изге гамәлләр кылды соң? Менә бүген без Рамазанны тәмамладык, гаетен укыдык. Нәрсә дип әйтергә була? Бу Рамазан ае бик шатлыклы, шундый тыныч узды. Көн саен безнең безнең өчен бәйрәм булды. Безнең өчен ул без белән 1200 кеше булды. Алар арасында инвалидлар, күрмәүчеләр, коляскадагы инвалидлар, ишетмәүчеләр. И аларның дуалары сизелде, чөнки шушы аларның дуалары аркасында безгә бәрәкәт килде. Каян каяндыр мөмкинчелек тудырылды шушы ифтарларны үткәрергә. Чөнки бу үткәрер өчен без башта курыккан идек. Булыр микән мөмкинчелек, булмас микән? Соңгы көннәрдә әле көннәр дә калмады теләүчеләргә. Вот шулай булды. Ураза тоткан бу матур көннәрне без әле кайта-кайта, сагынып искә төшерәбез. Уразада бар бәрәкәт, чын күңелдән үтәсәң, ятимнәргә, фәкыйрьләргә өстән карап үтмәсәң, шөкер итсәң булганына, риза булсаң барына, бу җаннарга тынычлык та шунда гына табыла. Уразаның шәриф мәле, төнге сәхәр вакыты. Бу вакытта табыладыр күңелләрнең якуты. Сөбханалла монда бөтенесе әйбәт, аш-сулар җитешле шундый, мул, бик әйбәт, сөбханалла, сөбханалла. Рамазан ае нәтиҗәләрен Ярдәмдән тантаналы бәйрәм белән билгеләп үттек. Ярдәм фонды җитәкчелеге Рамазанда тырышып эшләгән хезмәткәрләрне һәм волонтерларны бүләкләде һәм хөрмәт күрсәтте. Нәкъ менә волонтерлар Рамазан аенда ифтарларны уздыруда Ярдәмгә бик зур булышлык күрсәтте. Рамазан аенда әҗер-савап җыеп калырга тырышты. Ходай Тәгалә саулыкны бирсен дим, килеп булышып, ярдәм итеп йөрер өчен миңа. Рамазан айлары бик җиңел үтте. Алдагы көннәрдә дә менә барлык кешеләргә дә саулык, сәламәтлек, сабырлык, иминлек теләп калам. Рамазан ае тәмамлану белән Ярдәмдә күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен курслар да ахырына якынлашты. Йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез дип аталган проект буенча тернәкләнү курслары үз тирәсенә алтмышка якын кешене җыйды. Алар арасында Изге Коръәнне үзе өчен генә түгел, кояш нурларын күрүдән мәхрүм булган башка дин кардәшләребезне дә өйрәтер өчен дә белем эстәүчеләр байтак иде. Без бүген шуларның берсе Казахстаннан Айгерим белән таныштырачакбыз. Айгерим җитлекми туу сәбәпле аның күзләренә шул ук вакытта ук зыян килеп калган. Ул бөтенләй күрми. Әмма шулай булуга карамастан, тормышка ябышып яши. Алмата шәһәрендә музыкаль юнәлешле интернат-мәктәпне, Тараз шәһәрендә педагогика институтын тәмамлаган. Бу кыз баланың Изге Коръәнне укырга өйрәнү теләгенең шулкадәр көчле булуын шуның белән аңлатып була. Ул үз иленә кайтып, Изге Китапка башкаларны да өйрәтергә тели. Айгерим, остазы Мәликә ханым белән бер атна дигәндә күрмәүчеләр өчен гарәп әлифбасын өйрәнеп, икенче атна дигәндә Коръәнне укырга өйрәнеп кайтып китте. Мин берничә жыл борын Ярдәм жайлы естідім. Үлкен кісілер Құран оқыған кезде арабша Луи Брайль системасын қолымен оқыды. Сол кезде олар маған Ярдәм жайлы айтты. И кейбіреулер арабша оқи алған кісілер болды, оқи алмаған кісілер де болды. И мен айттым, мен иншалла Ярдемді, Ярдем мешітін тауып, Иншалла, арабша оқып, арабша үйреніп, сіздерге үйретемін деп айттым өзім. Солай, сондай өзіме мақсат қойдым и отбасыммен, мамаммен осы жерге келдім. Әлхамдулилля, Ярдем мешітінде мені қабылдады. Бір аптаның ішінде Малика ханым арабша Луи Брайль системасын, система бойынша арабшаны жазуды, оқуды үйретті. Маған қатты қиын болған жоқ, себебі орысша әріптерін жаза алатынмын, оқи алатынмын. Система Луи Брайль система бойынша, сондықтан маған үйрену, жаттау өте қиын болған жоқ. Әлхамдулилля, бұл жердің ұстаздары білімді, жоғары тәжірибелі, жоғары дәрежедегі білімді кісілер. Біздің Қазақстанда бұндай ұстаздар табу өте қиын, жоқ десе де болады. Вот. Аллахтың рахметі, мейірімі жаусын ол кісілерге, бұл кісілерге. Бізді тек қана Құранға ғана үйретіп қоймай, бізді басқа көрмейтіндермен достастырып, табыстырып, басқа өзімізге керекті нәрселерді де үйренуге көмектеседі. Еркін сөйлеп, еркін жүріп, еркін тұруға үйренуге көмектеседі. Әлхамдулилля, оларға Аллахтың мейірімі жаусын. Күрмәүчеләрне һәм начар күрүчеләрне Коръән укырга өйрәтү һәм ислам нигезләренә төшендерү тәҗрибәсен Ярдәмгә кунакка килгән Дагыстан мөфтие Әхмәт хаҗи Абдуллаев та югары бәяләде. Кемдер күрми яки ишетми, әмма Аллаһ Тәгалә аңа исламны өйрәнер өчен мөмкинлек бирә. Ярдәмдә моның өчен барлык шартлар да бар, дип, ун фонд җитәкчелегенә рәхмәтен әйтте. Рамазан аенда Дагыстаннан килгән дин кардәшләребез дә Ярдәмдә тернәкләнү узды, белем алды, ураза тотты. Дагыстан мөфтие Әхмәт хаҗи Абдуллаев хәбәр иткәнчә, Дагыстанда да Ярдәм фондының укыту-тернәкләндерү үзәге кебек үзәк төзү нияте бар. Ярдәмгә килгән башка кунаклар да күрмәүчеләрнең кабарып торган алтын ноктаны җыеп, Борай язуы белән Коръән укуларына шаклар кайтып, хәйраннар булып кайтып китте. Шаклар катып җөрим мин монда, шаклар катып җөрим. Бик зур рәхмәт җаусын, шушы дәрәҗәгә җиткереп ясаганнар. Укыталар, сукырларны ничек итеп укыталар, менә нинди Коръәннәр алты томлык. Шаклар катырсың бит, улым. Шаклар катып йөрим мин монда сүзсез калып. Бик каты менә колясникларга бушка ашатабыз диләр, бушка әп йөрибез диләр. Кем бирә менә шундыйларны хәзерге заманда? Бу Ярдәм мәчетенә бик зур рәхмәт яусын, бик зур рәхмәт яусын. Алга таба да Аллаһы Тәгалә булышып, Алга таба да шулай алга барсын, я Рабби, эшләрегез. Менә шулай, улым җаным. Бик рәхмәт, бик булдырасыз, молодцы. Молодцы. Бик зур рәхмәт сезгә. Без Дарый сездән килдек, сыйландык. Шуның хәтле ошады безгә, шуның хәтле нәрсәгез. Алла Алланың рәхмәтләре яусын. Ризыкларыгыз да бик тәмле булган. Бик зур рәхмәт яусын. Июнь ае дәвамында Ярдәм комплексында Казанның дүртенче кызлар гимназиясе укучылары да булып, гыйбрәт алып китте. Ярдәм мәчетенә беренче тапкыр гына түгел, килгәнебез бар иде. Бу мәчеттә күрмәүче кешеләр өчен махсус ярдәм фонды оештырганны ишеткәнем бар иде. Без монда бүген класс белән килдек, унынчы сыйныф кызлары белән. Монда килүнең төп максаты инде тормышта төрле кешеләр булуын күрсәтү иң беренче чиратта. Менә безнең, мәсәлән, Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ, күзләребез күрә, колакларыбыз ишетә, без йөри алабыз, без авырлыксыз сөйләшә алабыз һәм кызларга шундый күрә, күр, ничек әйтергә инде, начар күрә торган, махсус ярдәм кирәк булган, махсус ярдәмгә мохтаҗ булган кешеләрне күрсәтергә теләдек. Дөньяга мәхәббәтләре артсын, булганына шөкер итә белсеннәр һәм үзләренең сәламәтлекләрен кайгыртсыннар, үзләренең нинди бәхетле булуларын аңласыннар өчен. Аңладылар микән? Хәзер сорап карарбыз, әле аңлаганнар микән? Аңлаганнардыр инде, алар бик шулай эчкерсез тыңлыйлар, яратып тыңлыйлар һәм күңелләрендә ниндидер Ырлык тугандыр дип уйлыйм, рәхмәт, беренче чиратта рәхмәт, шундый, шулай алар сәламәт булганнарга, күзләре күргәнгә, аяклары йөргәнгә рәхмәт ырлыгы тугандыр дип уйлыйм инде. Изге Рамазан ае безнең күңелләрдә тагын шунысы белән истә калды. Төркиянең ТРТ Билгесез телеканалында Ярдәм хәйрия фонды турында сөйләүче Документаль фильмның премьерасы узды. Бу документаль фильм профессиональ кинематографлар тарафыннан агымдагы елның февраль, март айларында төшерелгән иде. Халыкара проект Мөселман булып яшик дип аталган биш серияле документаль телепрограмма тормышын җәмгыятькә хезмәткә һәм хәйрия эшчәнлегенә багышлаган төрле илләрдә яшәүче өч мөселман турында сөйли. Документаль фильмда Татарстанны Ярдәм милли ислам хәйрия фондының укыту-тернәкләндерү үзәге җитәкчесе Мәликә ханым Гыйльметдинова тәкъдим итә. Мөселман булып яшик дип аталган документаль фильмны YouTube каналында карап була. Июнь аенда Ярдәм хәйрия фонды, аерым алганда укыту-тернәкләндерү үзәге җитәкчесе Мәликә ханым Гыйльметдинованың күп еллар дәвамында ярдәмгә мохтаҗ кешеләрне, күрмәүчеләр, ишетмәүчеләр, Терәк хәрәкәттә чикләнгәннәрне тернәкләндерүдәге хезмәте Казан шәһәре җитәкчелеге тарафыннан югары бәяләп үтелде. Казан шәһәр Думасының чираттагы сессиясендә Мәликә ханымга Казанның хөрмәтле гражданины дигән мактаулы исем бирү турындагы карар депутатлар тарафыннан бертавыштан кабул ителде. Казан мэры Илсур Метшин билгеләп үткәнчә, Мәликә ханым бөтен барлыгын нәкъ менә күңел җылысына мохтаҗларга бирә. Күрмәүчеләргә һәм башка кешеләргә дөньяның матурлыгын тоярга, аларга тормышка кире кайтырга, тормышның ямен табып яшәргә ярдәм итә. Бик зур әйбер бу безнең өчен, инвалидлар өчен, инвалидлар өчен генә түгел, инвалидларның монда бит инде хәзер менә без монда килдек тә, кайтып киттек тә, шуның белән генә эш бетте дигән сүз түгел. Әле без өйгә кайткачыннан безнең бит инде якыннарыбыз, туганнарыбыз бар. Ниндидер аралыкта, ниндидер вакытта без аларның ярдәменә дә мохтаҗ. Аларның да югалып калулары мөмкин. Безнең бу монда килеп, менә ул дәресләр алу, һәрбер дәрес безгә шул, шул тормышта куллану өчен, үзебезгә генә түгел, якыннарыбызга да, күп кеше бит инде менә компьютерларны белмәскә мөмкин, анда дин тарихларын өйрәнәбез без, аларны да белмәскә мөмкин. Бик күп мәгълүмат алабыз без үзебез өчен, якыннарыбыз өчен дә. Ярдәм милли ислам хәйрия фондының укыту-тернәкләндерү үзәгендә шушы көннәрдә генә үз эшен тәмамлаган. Бер-беребезгә булышыйк проекты буенча ике атналык тернәкләндерү курслары турында республикабызның Әтнә районыннан килгән Рузия апа Камаева шулай дип фикер йөртә. Курсларга иң беренче тапкыр килүе исә аның дингә кереп китүе, намазга басуы белән кадерле булган. Белгәнебезчә, Бер-беребезгә булышыйк проекты коляска һәм култык таяклары белән йөрүчеләрне, ДЦП диагнозлы кешеләрне төрле яклап тернәкләндерүгә юнәлтелгән. Төркемгә җыелучыларның әзерлек дәрәҗәсе, сәламәлекләре төрле булгач, укыту-тернәкләндерү программасы да һәркем үти алырлык итеп төзелгән иде. Ә аларны, барыннан да бигрәк, биредәге кешеләр арасындагы җылы мөнәсәбәтләр, Дуслар табу җәлеп иткән. Килүгә ошады монда. Нәрсәсе ошады бигрәк? Атмосфера монда ягымлы, кешеләр, кешеләр отзывчивый. Не булышалар, ярдәмчелләр. Общи, общи, общаться итәсең, танышасың, аралашасың. Дәресләр бик әйбәт. Ләйсән Фәритовна, ну һәрбер дәрес үзенчә кызык инде, һәрбер кеше үзенчә интересно. Монда кешеләр, мин кешеләргә күбрәк ышана башладым. Кешеләр монда бик ягымлы. Ничек әйтим инде, туган кебек карыйлар. Монда атмосфера өйдә, өйдә шикелле. Мин Аллаһ Тәгаләгә дә Биредә эшләүче барлык абый-апаларга да үземнең чиксез зур-зур рәхмәтләремне җиткерәм. Аллаһы Тәгалә һәрберегезгә сабырлык бирсен иде. Безнең белән эшләү җиңел түгел. Һәрберебезнең үз холкы, үз фигыле дигәндәй, шулай да безне яратып кабул иткәнегез өчен бик зур рәхмәт. Таныштым Дилбәр Хәкимова дигән кыз белән. Аның да күңеле бик бай. Матур итеп кешеләргә ямьле итеп эндәшә. тат сөйләм теле дә шактый бай аныкы тагын һәр кешегә матур итеп рәхмәтләр әйтеп әйтеп әйтә. Аның белән танышуыма да чиксез шатмын. Ә Чүпрәле районыннан таякка таянып йөрүче хәйран мөстәкыйль егет Ринас Аймәтовны Ярдәм комплексында инвалидлар өчен тудырылган шартлар җәлеп иткән. Мин сезнең турында интернеттан укып белдем. Ә менә нәрсәгә, ни өчен менә син ярдәмгә бик, бик киләсең килде? Чөнки монда условияләр әйбәтрәк инвалидлар өчен. Условияләр әйбәтрәк. Ә менә башка төскә укырга барыр өчен условияләр кирәк. Мин башка төскә барыр идем. Но условияләр юк. Бик алай. Кычкырып каршы. Нинди условияләр, Ринас? Ну, менә например, лифт, не, мин бит инде лестница йөри алмыйм. Баш, баскычтан. Шундый условияләр. Менә безнең лифтлар, пандуслар сиңа ничек? Да, уңайлы, бик уңайлы, вот пандуслар уңайлы. Ярдәмдә тернәкләнү узучылар курсларда компьютерда эшләргә өйрәнде, музейларга, паркларга экскурсияләргә йөрде, Спорт ярышларында катнашты, ике кешелек велосипедларда утырып йөрде. Курсларга килүләре белән кайберәүләр үз гомерендә беренче тапкыр дөньяга чыкты. Аларның күңелләре күтәрелеп китте. Мин бит 45 ел якты дөньяда яшәп, мондый хәлнең минем белән булыр дип күз алдына да китермәдем. Чөнки халкыбызда әйтем бар бит, үлмәсәң әллә ниләр күрерсең ди. Минем дә тормышымда шулайрак булып чыкты. Ә күптән түгел генә авылга кайтып килгән идем. Ә, әниемә әйтәм, әни, менә мин сенсорный музейга алып бардылар. Аллаһ Тәгаләнең хикмәтедер инде, әни, менә. Сез аяклы килеш тә аларны күрә алмыйсыз, бара алмыйсыз әле. Ә менә Аллаһ Тәгаләнең бер хикмәте белән мин ул музейны да күреп кайттым. Әлбәттә кирәк, потому что чөнки кеше нигә кайда булса кешенең чыгасы килә. Тем более инвалидларның кайда булса чыгасы килә. Бу юлы курсларда дәвалау физкультурасы, арт-терапия, кешеләрне ниндидер бер сәнгать төре ярдәмендә дәвалау, аларны психологик яктан ачу кебек алымнар да кулланылды. Безнең курсантлар исә өмет-хыялларын, күңеленең иң ерак почмагына яшерелгән теләк-ниятләрен ап-ак кәгазь битенә рәсем итеп төшерде. Менә мин анда игътибар иттем, менә һәркем үзенең күңелендә йөрткән хыялын анда тормышка ашырырга теләде ахрысы, әйеме? Менә сез ничегрәк бу әйберне кабул иттегез? Менә ул бит инде карта счастья дигән нәрсә ясадылар алар. Ясадыгыз бит инде сез. Әйе. Бәхет картасы. Аннары кемнәр әйтте, мәсәлән, Дилбәр әйтте, мин ди Инде болын буйлап чабып йөрерим дип әйтте. Әйе. Сез дә шулай ук болыннар ясадыгыз, мин игътибар иттем. Мин таулар ясадым. Әйе, ул минем хыялым. Әйе, менә ул сез нәрсәне әйтергә теләгән идегез? Ул арт-терапия дәресләре дип бирелә инде. Бу безне психологик яктан ачу дип аңладым мин. Мәсәлән, кем нинди рәсем ясый, анда төсләргә карыйлар. Караңгырак төс булса инде ул кешенең теге психологический яктан ача инде ул кешене. Караңгырак төсләр белән бирелгән булса, ул кешенең тормышында ниндидер эчкә бикләнгән, безнең өчен билгеле булмаган мәгълүматлары бар дигән сүз. Менә шул рәсемнәр аркылы ачыграк төсләр аларның тормышында яктырак, ниндидер шундый мизгелләре күбрәк дигән сүз. Караңгырак булса, алар инде күңелсезрәк мизгелләре, аларның ниндидер үзләренең эчке кичерешләре буенча дөньяга ача алмый торган ниндидер шундый рухи яктан ниндидер бер үзләренең бикләнгәнрәк икәнлекләрен аңлата торган шундый мәгълүматлар бирә торгандыр инде ул төс дип аңладым инде мин үземчә. Ә менә сезнең рәсемегез анда бик матур иде. Минем рәсемемдә анда таулар, яңа гына кояш чыгып килә, таң, таң күренеше инде ул. Һәм ул таулар акрын-акрын э, күчәләр яшеллеккә. Менә ул минем башта ясаган вакытта ничектер үземә бик ошап бетмәгән иде, мин әйтәм, э, ничек инде минем уйларым шушындый нирәк микән, ни караңгырак микән, ни ди. Аннан карый-карый үзем дә күрәм. Кояш чыгып килә бит. Ә тауның бу ягында караңгы булмыйча аның хәле юк. Әле кояш яңа күтәрелә. Шуңа ничектер барыбер дә ул рәсемнән һәм ул дәрестән мин бик канәгать калдым. Менә син бер көнне картина ясадыгыз, әйме? Син анда болын, аннан соң чәчәкләр. Да, болын, чәчәк, василюклар и җиләкләр үлә. Матур күк, и мин шуннан чабам җиләкләр җыеп. Дилбәр, менә син шушы рәсем белән нәрсә әйтергә теләдең? Күңелеңдә инде хыялың бар. Ну, ул рәсем, ул рәсем белән мин үземне ни күңелемне ни ничек әйтим инде болынга җибәрдем. Бу юлы курсларга килүчеләрнең әзерлек дәрәҗәсе төрле булуын исәпкә алып, уку программасына Әхлаклылык һәм исламда үз-үзеңне тоту тәртибе дигән дәрес тә кертелде. Белем өстәү исламда ничек үз-үзеңне тотырга. Ничек тотырга соң, Ренас, ничек тотырга? Тәртипле тотырга үзеңне, теге начар сүз сөйләмәскә, кешеләр белән яхшы сөйләшергә, гайбәт сөйләмәскә, начар юлга кереп китмәскә, кыскача әйткәндә. Бу синең өчен зур зур әйбер булган бит инде, әйме? Зур нәрсә. Да, әйе. Зур әйбер булды. Ярдәмдәге тернәкләндерү курсларының үзенчәлеге шунда, биредә физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә юрист консультацияләре оештырыла. Аларның һәрберсенең юристка үз соравы, үз үтенече бар. Без бит бер нәрсә дә белмибез. Күп вакыт без үзебезнең хокукларыбызны белмибез. Белсәк тә аны яклый белмибез, куллана белмибез. Ә ул безне шуңа өйрәтә, шуңа әзерли, менә моннан киткәч тә тормышта ничек кулланырга кирәк, ничек итеп үзеңне үзең якларга кирәк. Күп вакыт бит бөтен кеше дә шундый кыю булып бетми. Ә аның лекцияләрен тыңлагачыннан үзең өчен, үзеңнең мөмкинлекләрең өчен көрәшергә кирәк икәнен, ничектер якларга кирәк икәнен, хәтта әле тирә-юньдәгеләргә ярдәм итәргә дә кирәк икәнен аңлап кайтып китәсең бит инде. Бер-беребезгә булышыйк дип аталган курсларда тернәкләнү узучылар шулай ук массаж сеансларыннан һәм дәвалау физкультурасыннан да файда күрә. Шуңа күрә тернәкләндерү программасында физик яктан тернәкләндерүгә зур урын бирелә. Менә мин өченче тапкырын кердем инде массаж кабинетына, массаж бүлмәсенә. Э, анда бөтенләй икенче төрле хис итәсең үзеңне. Шундый рәхәт, шундый менә кул белән массаж ясаганга караганда да көчлерәк һәм э, ныграк дип әйтимме инде, ярдәмен күрәм. Чөнки менә аркаларымдагы, кулларымдагы нагрузкалар бер төрле ничектер җиңеләеп калды, мускулларым йомшабрак киткән кебек булды. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен махсус әзерләнгән чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда безне традицион Имам сүзе сәхифәсе көтә. Ә без сезнең белән саубалашабыз һәм Рамазан аенда ярдәмдә ифтарлар уздыруга булышлык иткән изге күңелле бәндәләргә рәхмәтләребезне белдерәбез. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Әгъүзу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Барлык хәмде-сәна, барлык олуглау фәкать Раббыбыз бер Аллаһы Субханаһу ва Тәгаләгә генә хастыр. Күңел түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләм генә ирешеп торса иде. Хөрмәтле кардәшләр, хөрмәтле туганнар, хөрмәтле абыйлар һәм апалар, әлхәмдүлилләһи шөкер, Рамазан аен без тулаем рәвештә рузада уздырдык. Кемдер булдыра алган кадәр бөтен көннәрен Аллаһ каршында үзенең инде карынын ризыклардан, эчемлекләрдән тыеп, үзенең инде хәләл җефетеннән аерылып, намаз, төрле догалар, Коръән укулар белән уздырырга ашыкты. Кемдер булдыра алган кадәр ярты Рамазанны тотты, кемдер ун көнен тотты, кемдер ничәдер көнен тотты, ләкин булдыра алган кадәр, әлхәмдүлилләһи шөкер, барыбыз да ашыктык шушы Рамазан аеның тәмен сизергә. Һичшиксез, бу тормышта бөтен нәрсә бетә. Гомер чикле. Рамазан дагын чикле. Һәм шуңа дагы Рамазан беткәч тәген, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле туганнар, без инде сезнең белән көтәргә тиешбез аны яңадан килүен. Ләкин ничек соң без аны көтәбез? Пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең сәхабәләре, аның иң якын дуслары җылый торган булганнар. Рамазан, син киттең бездән. Рамазан, без, инша Аллаһ, икенче елга синең белән тагын очрашырбыз, Аллаһ насыйп әйләсә безгә. Әй, Рамазан, сиңа кадәр яшәргә безгә Аллаһ насыйп әйләсә иде, дип сагынып көтә торган булганнар. Ничек иң якын дусны, иң якын туганны, газиз әти, газиз әнине сагынып көтәләр, шулай ук пәйгамбәр галәйһиссәламнең сахабәләре көтә торган булганнар, тагын 11 айдан соң Рамазан киләчәк дип. Һәм дә инде җәмәгать, ничек без сезнең белән хөрмәтле кунакны, хөрмәтле туганны көтеп калабыз, матур иттереп өйләрне җыештырабыз, Матур иттереп тәмле ризыклар әзерлибез, өстәлләрен көйлибез. Инде шулай ук Рамазанны да матур иттереп без көтәргә тиешбез. 11 ай буе нәрсә эшлибез соң? 11 ай буе, җәмәгать, без сезнең белән булдыра алган кадәр шушы рузаның тәмен калдырмас өчен дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе булган инде рузаларны башкарырга тиешбез. Ягъни инде Пәйгамбәр галәйһиссәләтү вәссәламнең булган сөннәте ул Рамазан аеннан соң Шәүвәл аенда розаларын тота торган булган, ул пәнҗешәмбе, ул дүшәмбе розаларын тота торган булган, ул Гарәфә уразалары, ул махсус булган Зөлхиҗә аенда уразалар көннәре, шулай бит. Э, шушы көннәрдә пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм андый көннәр бик күп үзенең тәнен ураза белән бәйли торган булган. Нигә? Чөнки безнең гәүдәбез, безнең тәнебез ураза гыйбадәтенең инде тәмен беркайчан дагын онытырга тиеш түгел. Булдыра алган кадәр шушы Рамазан ае белән 2019 нчы елгы һәм 2020 нче елгы Рамазан аенда без күбрәк изгелекләр эшлик. Шушы ике, әлхәмдүлилләһи шөкер, мөбарәк булган 19 нчы һәм 20 нче ел Рамазан арасында булган кадәр без күбрәк тәүбәләрен кылыйк. Чөнки пәйгамбәр салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, кем ди, бер Рамазан аен тулаем изгелектә уздырса ди, һәм икенче Рамазан аен тулаем изгелектә уздырып тәүбәдә булса ди, Аллаһ шушы ике Рамазан аенда булган барлык гөнаһаларны кичерер дигән. Шуңа да, хөрмәтле туганнар, Рамазан ае арасында ике ел белән булса да 11 ай кебек тоелса, әз түгел ул җәмәгать, ул безнең өчен бик зур бер, әлхәмдүлилләһ, мөмкинчелек. Күбрәк изгелек эшләргә, күбрәк, әлхәмдүлилләһи шөкер, тәүбәләрен кылырга, тәүбә-истигъфарларда булырга, Коръән укып дога кылырга һәм никадәр күбрәк булдыра алабыз, шулкадәр Аллаһ Тәгаләнең риза була торган гамәлләрне ешрак-ешрак эшләргә Аллаһ насыйп әйләсә иде һәрбарчабызга. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.